MTV. Сәлем дуслар, Татмус ТВ киңлекләрендә мин Лиана. Һәм мин яшьлек тавышы хит парадын башларга әзер. Яшьлек тавышын бергәләп яңгыратыйк. Ә хит парадыбызны башлар алдыннан барыгызны да Сабантуй бәйрәмнәре белән тәбрик итәм. Һәм бүген әлеге милли бәйрәмебез хакында сөйләшик. Кем Сабантуйны кайда бәйрәм итә, нинди уеннарда катнаша, кайсыларын яратып карый. Буларның барысы хакында алдагы минутларда. Бездән аерылма, киттек. Ни кызганыч бәйрәм булса да, моңсу мизгелләрне урап үтеп булмый. Сезнең тавышлар җитмәү сәбәпле президентыбыз белән саубуллашырга туры килә. Әлеге клипны тапшыру кысаларында соңгы тапкыр карап үтик. Әлдә сине бар дәвәтием, синең белән күңелле җылыйсым килгән чакта да, күтәрәсең күңелне. Әлбәттә, яшьлек тавышы хит парадының премьерасында каршы алабыз. Җыр яки җырчыны шатсагыз, 13-20 номерына аның коды белән тавышлар юллагыз. Хит парадыбызда кем беренче булуын бары сез хәл итәсез. Карыйбыз. Бәгърем җир йөзендә, син бигрәк тә кадерле, шатлыгым күккә җитәрлек, белсәң иде кадерне. Югалтасым килми сине, килми синсез яшисең, гомер юлын синең белән, килә бәгърем бәйлисең. Югалтасым килми сине, син бердән берем минем, йөрәгемдә тик син генә, кадерлем минем сөеклем. Син дигәндә утка керәм, суларны да кичәрмен, югалтмыйча сине бәгърем, кадерләп кенә яшәрмен. Югалтасым килми сине, килми синсез яшисең, гомер юлын синең белән, килә бәгърем бәйлисең. Югалтасым килми сине, син бердән берем минем, йөрәгемдә тик син генә, кадерлем минем сөеклем. Yolun мәңгелеккә җитәкләшеп без атлыйк, сөю учагын сүндерми, йөрәк түрендә саклыйк. Югалтасым килми сине, килми
Qadrlim minem süyüklim Yuvaltasım kelmi seni Хәзер кулларга телефоннарны алырга киңәш итәм. Яраткан җырчыларыгыз, ошаткан клипларыгыз өчен тавышлар юлларга менә дигән вакыт. СМСлар тавыш сүзе белән 1320 номерына кабул ителә. Яшьлек тавышында кем беренче булуын бары тик сез хәл итәсез. Тормышның матурлыгын йөрәк аша кичерәсең һәр минутын язмышның мәхәббәтле гомерләрдә сөеклең белән бергә дус туган якыннарыңны яратып һәм хөрмәт итеп ясын яшәргә Яшигәле бәхетле мизгелләрдә яшәү дәрте уйнап торсын моң тулы күңелләрдә мәхәббәтле гомерләрдә сөеклең белән бергә дус туган якыннарыңны яратып һәм хөрмәт итеп ясын яшәргә мәхәббәтле гомерләрдә сөеклең белән бергә дус туган якыннарыңны яратып һәм хөрмәт итеп ясын яшәргә ясын яшәргә Мәхәббәт йозагы җыры белән хит парадыбызда катнашучы Фәиз Миндубаев Сабан туй бәйрәменә әллә ни ушы китми. Быелны да егет вакыты чыкса гына бәйрәмгә барып кайтачак. Кечкенә вакытта җырчы бар төрле бәйгеләрдә дә катнаша торган була. Аеруча миңа җыр конкурсы ошый иде. Рәттән берничә җыр җырлап бүләкләр ота торган идем дип искә алды ул.
Фейз, бәлки болашақны искә алып, җырлап кайтырсың. Ондый бәйгеләр анда әле дә бар. Qara ko'zlar asir etdi yurakni sevgilarning g'azabina ko'ngillarning tuzalmay aşkların arasında qaba dadashan seni ko'rsam tishlarimda sevgilardan sataşan Aşkların arasında seni görsem düşlerimde barışların arasında qaba sadaşan seni görsem düşlerimde sevgilerden sataşan Лейсән Әбиева Сабантуй бәйрәмнәрен апас якларында каршылый. Әти-әнием янына кайтам дип сөйләде ул. Бәйрәмгә баруын бара, ләкин тамашачы ролен күбрәк яратам ди җырчы. Лейсән ат чабышы милли көрәшне яратып карый, ләкин үзенең бер дә бәйгеләрдә катнашканы юк икән. Лейсән, бәлки быел әлеге традицияны бозып, көянтәләр белән йөгерерсең. Тамашачы роле ялыктырмасын дим.
Әткәй-әнкәйләргә рәхмәт җыры белән хит парадыбызны ямьләндереп торучы Айрат Гареев Сабан туйны үзе уздыра. Төрле уеннар, җыр, юмор белән рәхәтләнеп бәйрәм ясыйм. Бу көннәрдә эш бик күп дип сөйләде Айрат. Гомер буе Сабан туйда эшләү аркасында Айрат көрәштә катнаша алмый икән. Ә менә кызларның кашыкка йомырка куеп чабуларын күзәтергә ярата ул. Үзенә күрә бер кәмит бит дип елмайды Айрат. Күңелегезнең барчылысын әттияни безгә бирдегез. Барыбызга да бәхет теләп озын юлга җибәрдегез. Әттияни
bizni küten Qaytır yoldan olmuşa Üzlerin rahmet eytip Barsışın Kışıp alır idim üzlerin Ettiyani bizni küten Qaytır yoldan olmuşa Üzlerin rahmet eytip Barsışın Kışıp alır idim üzlerin Buyuqmağız kilgen küzlerge Jiller terezege qaqqanda İgan urlar alıp qaytırбыз Al sulanıp dağınar atqanda Ettiyani bizni küte Qaytır yoldan olmuşa Üzlerin rahmet eytip Barsışın Işıp alır idim üzlerin Ettiyanilerge tilik ömür Qabul bula bala tilegi Bizning üçün erini tütipmesin Qadirliler bizning yüregi Ettiyani bizni küte Qaytır yoldan olmuşa Üzlerin rahmet eytip Barsışın Kışıp alır idim üzlerin Ettiyani bizni küte Qaytır yoldan olmuşa Üzlerin rahmet eytip Barsışın Kışıp alır idim üzlerin Kışıp alır idim üzlerin Kışıp alır idim üzlerin Kışıp alır idim üzlerin Чираттагы резидентыбыз Ева Ричи быйылны Сабантуйны күрми калачак. Узган елларны Сабантуйда гел эшли торган булса, быйыл җырчы чит илгә ял итәргә киткән. Ләкин чит илдә дә Сабантуй уздырып була бит. Мин моңа бер дә борчылмыйм дип башкарышам. Еваның яраткан бәйгесе дә бар. Милли көрәш. Мин гомумән көчле һәм курку белмәс кешеләрне яратам ди ул. Африкада я башка чит илдә татар милли көрәше барлыкка килгән дип хәбәр таралса, аптырамассыз. Димәк, Ева Сабантуй уздырган. Гашыйк булдым мин сиңа клипы белән экраннарда Ева Ричи. Üzülüp suyam, anlısın miken erkem. Eğer bulsam yanında, egem bek talpına. Bürük gitmesin yer alka, sensiz nişlerge mina. Aşık buldum min sana, canım minem tek sana. Senin şırlı kullarını duyam tende hamında. Aşık buldum min sana, canım ata tek sana. Senin nazlı karaşların hamanda göz aldında.
Yürüyorum tende hamanda Aşık buldum min sana Canım atadık sana Senin nazlı karışların Hamanda kus aldığında RL дуэты Сабантуй бәйрәмнәрен бик ярата. Туган яклары Тубылгы тауда кызлары ел сайын Сабантуйга чыга. Дуслар, туганнар, классташлар белән очрашып, аралашып йөреп, бәйгеләрдә катнашырга өлгерми калабыз дип сөйләде кызлар. Күзләремә бер каравың җитә җыры белән экраннарда RL дуэты. Венера Садриева Сабантуй бәйрәмнәрендә Татарстанның берничә районында чыгыш ясарга уйлый. Ә уеннарга килгәндә кыз яратып көрәш белән атлар чабышын карый. Үзем көрәшә белмим, шуңа күрә киянтә белән кашыкка йомырка куеп, капчык киеп йөгерергә туры килә инде дип көлде ул. Әле анысын булдыра алгач, молодец. Уңышлар, Венера. Яшьлек тавышы хит парадының 3нче урынына лаек җырчыбызны каршы алыгыз.
Кичкенә резидентларыбыз Аяз, Самира һәм Аделина Сабан туй бәйрәмнәрен аерым каршылый. Мисал өчен Аяз бу көннәрдә Барда якларында ялыйды. Шуңа күрә дә егет Барда җыенында катнаша. Ә кызлар исә Казанда. Алар әлегә Сабан туйда булмый тора. Егет кызларның яраткан уеннары күзне бәйләп чүлмәк вату һәм көянтәле чиләкләр белән йөгерү икән. Трио хит-парадта алмагачлары җыры белән катнаша. Карыйбыз. Хит-парадның 2нче урын хуҗасын белер вакыт җитте. Карыйбыз. Kızlar, karagız, alma alıp geldim. Лакаева TMTV Production коллективы иҗат иткән клибы белән хит парадыбызда катнашуын дәвам итә. Җырчының беренче булуын теләсәгез, клипны ошатсагыз, 1320 номерына 150 кодын юлламый калмагыз. Яныңда мәңгегә калам җыры сезнең экраннарда. Бу атнаның лидерын каршы алырга әзерләнегез. Игътибар экраннарга. Сағнуға түзелмедім, алмалы күл шешке қойдым, сиңа дип үзелмедім. Күңел бақшам гүлін бирем, сиңі бит минем сөйгенім. Яратуның қадрын біліп, яшаралаш гүлемнің. Күңел бақшам
Yaratana kadrini bilip yaşar alış gülümün. Gümeli bakşam gülün birem seni bitminim suyganım. Yaratana kadrini bilip yaşar alış gülümün. Ağır sözler hiç etmemin, umtulam sina haman. Yesin doğaş bir kış bulup, yanında menge kalam. Gümeli bakşam gülün birem seni bitminim suyganım. Yaratana kadrini bilip yaşar alış gülümün. Gümeli bakşam gülün birem seni bitminim suyganım. Yaratana kadrini bilip yaşar alış gülümün. Gümeli bakşam gülün birem seni bitminim suyganım. Yaratana kadrini bilip yaşar alış gülümün. Gümeli bakşam gülün birem seni bitminim suyganım. Yaratana kadrini bilip yaşar alış gülümün. Yaratana kadrini bilip yaşar alış gülümün. Кызганыч, әмма яшьлек тавышы тапшыруы ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр дип барыгызга да күңелле яулар, онытылмаслык Сабан туй бәйрәмнәре теләп, мин Лиана сезнең белән саубуллашам. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.